Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучы дусларыбыз. Мин Диана Таҗетдинова җырчыларыбыз турында сезгә иң кайнар яңалыкларны әзерләп куйдым. Күптән түгел җылы якка ял итеп кайтучы җырчылар турында сөйләрмен. Кайсы җырчы образын үзгәртәчәк? Бу турында белерсез. Музыкаль каймак хитларыдан башлыйбыз. Айгөл Закирҗанованың иң яратмаган ел фасылын белә идегезме? Менә хәзер белерсез. Җырчы көзне яратмый. Иҗат дөньясында кайнаган кешеләр бик хисле булалар. Аларга ел фасыллары да, һава торышы да тәэсир ясый. Әмма Айгөл бер дә борчылмый. Көзне яратмау иҗатка зыян салмый ди ул. Айгөл Закирҗанова бүген хит парадны башлап җибәрә. Тыңлыйбыз. İçesin ne olur? İçemeliyim ben. İyi mühendis ol. Sen hala yazır mısın şey? Ne oğlum? Sahneye de gerek bir tane. Sen gerek misin bir tane? Gürülüktey oğup bara yeşilik Qorlı bızılı yılğa yarından Sin unutma minni Qara күзләріме Kitip baram senin yanыңнан Yanarsın utlarda Alğan şokta Gözlerine dolur yaşların Diginde mini bulamam Ayrılıda yollar Unuturga gerek ötkenni Birge bulmasak da Sakla uylarını Bizning kirsiz ihlas yüne Minsiz ağır bulur Yaşavları jirde
Музыкаль каймак хит парадында бүген кайнар премьера. Тыңлыйбыз һәм карыйбыз. Жерде яшәү рәхәт, әгәр тойсаң, кирәк икәнлеген үзеңнең. Әгәр тойсаң алтын бер төгенә, тиң икәнен һәрбер сүзеңнең. Жерде яшәү рәхәт, әгәр тойсаң, бик күпләрнең рәхмәт дигән сүзен. Жерде яшәү рәхәт, шундый рәхәт, әйбәт кеше булсаң әгәр үзең. Жерде яшәү рәхәт, әгәр тойсаң, бик күпләрнең рәхмәт дигән сүзен. Жерде яшәү рәхәт, шундый рәхәт, әйбәт кеше булсаң әгәр үзең. Жерде яшәү рәхәт, әгәр тойсаң, кирәклеген йөрәк җылыңның. Әгәр тойсаң шын корышта итеп, син яшәгән гаилә тылыңны. Жерде яшәү рәхәт, әгәр тойсаң, бик күпләрнең рәхмәт дигән сүзен. Жерде яшәү рәхәт, шундый рәхәт, әйбәт кеше булсаң әгәр үзең. Жерде яшәү рәхәт, шундый рәхәт, җаным диеп дәшсә якының. Жерде яшәү рәхәт, бүтәннәргә җылы бирә алса ялкының. Жерде яшәү рәхәт, әгәр тойсаң, бик күпләрнең рәхмәт дигән сүзен. Жерде яшәү рәхәт, шундый рәхәт, әйбәт кеше булсаң әгәр үзең. Жерде яшәү рәхәт, әгәр тойсаң, бик күпләрнең рәхмәт дигән сүзен. Жерде яшәү рәхәт, шундый рәхәт, әйбәт кеше булсаң әгәр үзең. Жерде яшәү рәхәт, шундый рәхәт, әйбәт кеше булсаң әгәр үзең. Бу җырлы гаилә күптән түгел бар гаиләсе белән Төркиядә ял итеп кайткан. Кеше ял иткәндә эшлибез, кеше эшләгәндә ял итәбез ди җырчы Рамилә һәм Рамил Хәйретдиновлар. Җәй көне сабантуйлар, концертлар, бәйрәмнәрдә эшләгәч, бераз ял итеп алганнар алар. Ә хәзерге вакытта янә иҗатлары өстендә эшлиләр. Әле күптән түгел генә чыккан клипларын без дә карыйк. Рамилә һәм Рамил Хәйретдиновлар хит парадта 8-нче. Düşmanımla min tattım, suyu tulu gözlerinde bir kürde min battım. Sen de min akıl sattın, min de sen akıl sattın.
Hislerimle uyattım. Günlerimde yap yaktı, günlerimde yap yaktı. Mehabbeti taşıp durgan, tağım bir tağım attı. Sen de mine göz attın, min de sine göz attım. Kükrəgimdə sönüb barğan hislərimdə Tağım attı, ay kalktı. İrinlərine tatlı İğnelerinin irkesinden yüreğime ut kattı. Sen de mine göz attın, min de sine göz attım. Kükrəgimdə sönüb barğan hislərimlə uyattım. Sen de mine göz attın, min de sine göz attım. Kükrəgimdə sönüb barğan hislərimlə uyattım. Kükrəgimdə sönüb barğan hislərimlə uyattım. Узган атнада бу җырчы хит парадының 10-нчы урында булса, бүген ул 7-нче баскычка кадәр күтәрелде. Үз тамашасын һәр вакыт яңа җырлар, яңа клиплар белән сөендереп тора ул. Озакка сузмыйк, тизрәк чираттагы клипны карыйбыз. Игътибар экраннарга. Bugün meni kütme, әнигә барам. Ömür boyu yaratıp durdun sen mine Gayiplenme anlamadım meni sine Siniken yarattığını bilmedim Mine digen yarın siniken yarattığını bilmedim Mine digen yarın siniken
Бу җырчының көз айлары яхшы үтә. Көзге фотосессиялар, Казанның матур урыннарын күрсәтү һәм традицион рәвештә гөмбәгә бару. Кем турында сүз барганын аңладыгызмы? Әлбәттә, Рузилә Хәйретдинова. Калган яңалыкларын сез аның Instagram битеннән күрерсез. Ә әлегә аның үзен карыйк. Ул хит-парадта 6-нчы урында. Синең язны тоеп яшим, сүзләреңнән, карашыңнан. Сайладым мин сине генә, мең чәчәкләр арасыннан. Сине иркәм яратканга, канат минем әремдә. Бәгыргәем белеше суны, күңелгәем синдә генә. Сине иркәм яратканга, канат минем әремдә. Бәгыргәем белеше суны, күңелгәем синдә генә. Күз алдымда һәр вакытта синең чалың, синең сының. Йөрәгемдә сөю туеп, йөрим суңа мин өчен. Сине иркәм яратканга, канат минем әремдә. Бәгыргәем белеше суны, күңелгәем синдә генә. Сине иркәм яратканга, канат минем әремдә. Бәгыргәем белеше суны, күңелгәем синдә генә. Мәхәббәткә булышы тугры, син башканы сөймәгәннән. Яулаушы син йөрәгемне, бары уйларым синдә генә. Син иркәм яратканга, шул канат минем әремдә. Бәгыргәем белеше суны, күңелгәем синдә генә. Син иркәм яратканга, канат минем әремдә. Бәгыргәем белеше суны, күңелгәем синдә генә. Бәгыргәем белеше суны, күңелгәем синдә генә. Бишенче баскычны яулаган Арыслана да көзне бик яратып бетерми. Әмма иҗат өлкәсендә эш күп булу сәбәпле ул көзнең үткәнен дә сизми кала икән. Арысланның иҗаты гөрли. Күптән түгел автор буларак дебюту булган. Бер җырчыга җыр язып биргән һәм Арыслан үзе дә яңа җыр әзерли. Озакламый ишетербез. Ә хәзер минем йөрәк җырын тыңлыйбыз. Ерак китсәң дә син, озын юллар үтсәң дә син, минем янда синең йөрәк, йөрәк. Яңа дуслар очратсаң да, яңа ярлар яратсаң да, минем янда синең йөрәк, йөрәк.
Dertli yaşlık yıllarında, tыныç kartlık şırlarında, birge uzayık ömür yolun. Kaygı hasret bulganda da, şatlık taşıp durganda da, birge uzayık ömür yolun. Alsı dağlar aşkanda, ay kavurganda, kızarıp yaş batkanda, yüreğim senin yanda. Alsı dağlar aşkanda, ay kavurganda, kızarıp yaş batkanda, yüreğim senin yanda. Yırak yırak gitsen de sen. 4-нче урынны яулаган җырчы Зәринә Сылкаева бик ныклап концертларга әзерләнә. Гадәттә Зәринә көз көне образын яңартып алырга ярата икән. Яңа киемнәр ала, кем белә, бәлки прическаны яки чәч төсен үзгәртеп куярмын әле дип әйтте Зәринә Сылкаева. Озакламы яңа Зәринәне күрербез. Ә хәзер аның үзен тыңлыйк. Тик син уйларымда, йөрәгем кулларымда, язмышым юлларында, бул син иркем минем янымда. Яна йөрәгем, йөрәгем, йөрәгем тик минем теләгем, теләгем, теләгем син. Ойнар сөютында, өрим синең кочагында, көндә йолдыз хобына, бары тик синең яныңда. Nazlı күзләрең мине эретә, канатланамын бер кара җидә. Сөю сүзләрең күкләргә илтә, елмайсың миңа, сагышлар китә. Яна йөрәгем, йөрәгем, йөрәгем тик минем теләгем, теләгем, теләгем син. Ойнар сөютында, өрим синең кочагында, көндә йолдыз хобына, бары тик синең яныңда. Кил яныма, ул кулыңа, минем күңел назы. Син икәнсин язмышымда, кояшлы язы. Яна йөрәгем, йөрәгем, йөрәгем тик минем теләгем, теләгем, теләгем син. Ойнар сөютында, өрим синең кочагында, көндә йолдыз хобына, бары тик синең яныңда. Киләсе җырлы гаилә Гөлназ һәм Илсур Шәрифҗановлар хит парадының 3-нче урынын яулады. Аларда яңалыклар бар. Гөлназ беренче тапкыр үзе холодец пешергән. Ул холодецның рецепты кирәк булса, Гөлназның Instagram аккаунтыннан кереп карый аласыз. Ә җырчыларның иҗатында килгәндә, анда да яңалыклар бар. Күптән түгел яңа җыр чыгардылар һәм шул җырга яңа клип төшергәннәр. Бу клипны озакламый күрербез. Ә әлеге TMTV Production белән берлектә төшерелгән клипларын карыйк.
Шушы кырыйлары күңелләрне сарган караңгы Мәхәббәтне саклый белмәдек Бар булуның яме калмады Unutulgan сөю назларыбыз Ышасылар килә яктыга Кичерә күр Сүзем авыр булса Түзем бары бала хакына Unutulgan сөю назларыбыз Ышасылар килә яктыга Кичерә күр Сүзем авыр булса Түзем бары бала хакына Рәхәтләнеп күптән сөйләшкән юк Әллә ниләр булды телләргә Татлы ирен кайнар кочакларны Сагынып кына калды сөйләргә Unutulgan сөю назларыбыз Ышасылар килә яктыга Кичерә күр Сүзем авыр булса Түзем бары Үзгәрүләр язмагандыр безгә Хисләребез беткән тапталып Эх булмады булса иде лә ул Бәхтебезне кире кайтарып Unutulgan сөю назларыбыз Ышасылар килә яктыга Кичерә күр Сүзем авыр булса Түзем бары бала хакына Unutulgan сөю назларыбыз Ышасылар килә яктыга Кичерә күр Сүзем авыр булса Түзем бары бала хакына Кичерә күр Сүзем авыр булса Түзем бары бала хакына Бүгенге көндә яңлыкларга, бәйрәмнәргә бик бай. Беренчедән, бүген сары яфраклар җыю көне икән. Әле агачларда яфраклар коелып бетмәде. Шуңа күрә матур яфраклар җыеп өлгерерсез. Фотога төшеп, Instagramга куярга онытмагыз. Ә икенчедән, бүген кулларны юа торган көн. Менә шул яфракларны җыеп кергәч, кулларыгызны юырга онытмагыз. Бу урында тукталыйк та киләсе җырчыбызны тыңлыйк. Ишеткәнең бармы дустым татар башкорт көйләрен Беләсеңме татар белән башкорт күрше икән
Şelter şelter kömüş tapkan ana gile kızlarım. Birge bulsun birden bulsun Tatar başkurt oğulları. Bas bas eyde kuşedirge bas. Üzdürüp üzdürüp iyi gel üzdürüp. Bizning yere birge gitsin yatlarını külleştirip. Yatlarını külleştirip. Üzdürüp üzdürüp iyi gel üzdürüp. Bizning yere birge gitsin yatlarını külleştirip. Yatlarını külleştirip. Bas bas eyde kuşedirge bas. Üzdürüp üzdürüp iyi gel üzdürüp. Bizning yere birge gitsin yatlarını külleştirip. Yatlarını külleştirip. Üzdürüp üzdürüp iyi gel üzdürüp. Bizning yere birge gitsin yatlarını külleştirip. Yatlarını Җырчылар турында кайнар яңаклар монда. Языл, күзәтеп бар. Барлык җырчыларны кабат тыңлыйбыз. Аннан җиңүчене бергәләп билгеләрбез. Yanarsın utlarda, iske algan şokta, gözlerine dolar yaşların. Diginde meni bulamam, ayrılıda yollar, unuturga kirek ötkenni. Jirde yaşau rahat, agar tuysan, bik kuplarının rahmat diyen sözün. Jirde yaşau rahat, şunday rahat, aybet kişi bulsan agar özün. Sine mine kız attın, mine sine kız attın. Yüreğimde sönüp barman, hislerimle uyattın. Siniken, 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 siniken. Yarattığını bilmedim, mine diyen yarın siniken. Seni irkemi yaratkanға, qanat benim erimde. Bəğirgəyim bileşi sunna, көңілгәйім сендегіне. Ал сұлтандар атқанда, ой қолыққанда, қызарып құяш батқанда, жүрегім сенің янда. Yana yüreğim, yüreğim, yüreğim değil. Benim dileğim, dileğim, dileğim sen. Oynar suyutunda, erim senin kucağında. Kırda yıldız hovuna, bari tek senin yanında. Unutulgan suyun azlarımız, ışasılar gile yaktığa. Kişire kır, sözüm ağır bulsan, düzen barı bala hakkına. Bas bas eyde kuşedirge bas. Üzdürüp üzdürüp iyi gel üzdürüp. Bizning yere birge gitsin yatlarını külleştirip. Yatlarını külleştirip. Üzdürüp üzdürüp iyi gel üzdürüp. Хит парадның җиңүчесен ишетергә әзерме? Димәк, ул Филус Кахиров. Филус юбилей концертларына әзерләнә. Исегезгә төшереп үтәм, Филуснең сәхнәдә булганына инде 15 ел.
Фирус Кахировның TMTV Production белән берлектә төшерелгән клибын карыйк. Бу клипта ул кемне эзли икән? Bıyıkları tüneler sudan kalkıp çıkar Sanduğaşlarımın elletinlarga Yaman sulap dağın gülü boyuna düşen Koydan gına seni izlep tabarga Seni izlep izlep kişin kıyaşı bata Seni izlep izlep muңsudan ata Sanduğaşlarım şanğa deva birir Sen qaytırısın deyip meni yuvata Ay nurları tüneler Gül üstüne düşür Bizning süyülerge Yana yol salgan Menim kebek ayda Zehre kızday yalgız Anında bit gitip Yarı yoğalgan Seni izlep izlep Kişin kıyaşı bata Seni izlep izlep muңsudan ata Sanduğaşlarım janğa deva birir Sen qaytırısın deyip meni yuvata Jay yurtası uzdı Günler kıska indi Sanduğaşlarım tamam betabit Sabırlığım jitmi Muңsuz nişik düzim Salkınlardan korkıp Kışlar kitabi Seni izlep izlep Kişin kıyaşı bata Seni izlep izlep muңsudan ata Sanduğaşlarım janğa deva birir Sen qaytırısın deyip meni
Бүгенгә әзерләнеп куйган яңалыклар тәмам. Сезнең белән мин Диана Таҗетдинова булдым. Бу музыкаль каймак тапшыру иде. Ә берничә минуттан TMTV каналында музыкаль реалити-шоу «Яңа йолдыз» проектның 3нче чыгарылышы булачак. Карамый калмагыз. Ә мин сезнең белән сау булашам. Пока-пока. Yeah.